Сәлам, дусларым! Ишетәсезме? Паровоз тавышы килә! Ха-ха! О, бу бит минем дустым Сәйдәш икән! Сәлам! Ничек хәлләрең, дустым? Кая юл тоттың? Тукта әле, синең вагоның кая соң? Сәлам, Рамай. Кәефем бераз төште әле. Син Төркиядә булган хәлләрне ишеттеңме? Анда бит җир тетрәде. Әйе шул, миңа әтием бу турыда сөйләгән иде. Анда яшәүче бик күпләр зыян күрде. Йортсыз, бер нәрсәсез торып калдылар. Мине аэропортта Очкын исемле самолет көтеп тора. Мин вагоныма зыян күрүчеләр өчен киемнәр, урын-җирләр, палаткалар алып бара идем. Вагоным өстенә агач ауды. Очкын тиздән очып китәчәк, ә мин әйберләремне алып барып җиткерергә дә өлгермим. Очкын дисеңме? Тукта. Борчылма, ул бит минем дустым. Хәзер Телефонымнан шалтыратыйм әле аңа. Очкын, сәлам! Син Төркиягә очып китмәдеңме әле? Сәлам, юк әле. О, ничек шәп! Синең миндә кунакта булганың бар бит. Әйе. Минем яныма тиз генә очып кил әле. Ярар. Көтәм сине, килгәч барысын да аңлатырмын. Самолетлар кызу оча, аларда бар канатлар. Кыен чакта ярдәм итә иң ышанычлы дуслар. Менә Очкын очып та килде. Сәлам, дустым. Сәлам, Рамай. Менә бу паровозның исеме Сәйдәш. Сәйдәш, ә бу Очкын. Очкын, Сәйдәшкә ярдәм кирәк. Ул аэропортка барганда аның вагоны өстенә агач ауган. Зыян күрүчеләр өчен җыелган бөтен әйберләрне дә үзең белән Төркиягә алып кит әле зинһар өчен. Ярар. О, рәхмәт! Хәерле юл сиңа, дустым! Сәйдәшнең вагонына җиткәч, хәбәр сал, ярыймы? Ярар. Очып китте. Минем вагонымны табыр микән? Әлбәттә, ул бит очкын, бик ышанычлы дус. Әйе? Сәлам, мин таптым. Ура! Хәерле юл сиңа, дустым! Уңышлар! Дусларым, ә сезнең белән саубуллашабыз. Хушыгыз!